Бейіктау районы буйынша яңын күзәтчілігі хезмәткәрләре профилактик визит белән костер балалар лагерында булдылар. Визит кысаларында балалар һәм лагерь хезмәткәрләрен торак корпуслардан эвакуациялау буенча чаралар, шулай ук яңгынга каршы куркынычсызлык буенча теоретик һәм практик дәресләр уздырылды. Яңын күзәтчелеге хезмәткәре костер лагерына профилактик сәфәрен күнекмә эвакуациясеннән башлады. Инспектор балалар һәм персоналның торак бинадан никадәр оешкан рәвештә чыгып китүен билгеләп үтте. Чөнки еш кына нәкъ менә тиз эш итү яңын вакытында гомерләрне коткара. Традиционно в каждой смене проходит Традиция буенча һәр сменада янгын куркынычсызлыгы буенча инструктаж уза. Без дәүләт инспекторы белән очрашабыз. Ул балалар өчен уңайлы формада лекция үткәрә. Янгын куркынычсызлыгы системасы буенча бездә барысы да нормада, барысы да штатлы хәлдә. Без ел саен күзәтчелек органнары тарафыннан тикшерү узабыз. Эвакуациядан соң инспектор торак биналарны карап чыкты һәм яшьләр үзәге хезмәткәрләренең яңын куркынычсызлыгы буенча белем дәрәҗәсен тикшерде. Укулар ел саен узганга барысы да гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда үз бурычларын яхшы беләләр. На подготовке перед сменой приезжала такая организация как раз. Смена алдыннан әзерлек барышында Кызыл тәре оешмасы килде. Бу беренче медицина ярдәме. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре дә килде. Алар безгә эвакуация вакытында балаларны ничек дөрес чыгарырга, балалар арасында психологик яктан паника булдырмаска, барысында ничек ачык, тыныч, матур итеп эшләргә кирәклеге турында сөйләделәр. Рафаэль Ларин да үз лекциясын тыныч һәм матур итеп үткәрде. Ул интерактив рәвештә балалар белән аралашты, аннары аларга яңын сүндерү җайланмасын кулланырга мөмкинлек бирде. Очрашу ахырында балалар гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәренә әлеге көн өчен рәхмәт белдерделәр һәм кечкенә флешмоб үткәрделәр. Бейіктау районы территориясында 9 балалар лагері эшли. Яңын күзәтчелеге хезмәткәрләре җәйге сезон дәвамында һәр кайсын берничә тапкыр тикшерә. Барысы да үсеп килүче буын ял иткәндә максималь куркынычсызлык тәэмин итү өчен. Гүзәлия Вафина, Эрнест Абдуллаев, Фәнил Мөхәрләмов, Бейектау ТВ.